Hayırlı erте, Tur эфирда Татарстан яңалыклары, студияда мен Ойзиля Батырханова. Татарстанның Республика клиник хастаханасы Россияның иң яхшы клиниклары арасына кірді. Медицина һәм сыйфат 2021 халыкара конференциясында медицина эшчәнлегенең сыйфаты һәм иминлеге буенча хастахана илдәге иң яхшы клиника дип табылды. Коллектив медицина эшчәнлегенең сыйфаты һәм иминлеге өчен премиясына лаек булды. Пандемиягә карамастан Республика клиник хастаханасы камилләшә, яңа җиһазлар, медицина җайланмалары белән тәэмин ителә. Медицина хезмәткәрләренең фидакарьләрчә эшләүләре дә билгеләп үтелде. Темабызны дәвам итеп, сила в детях тернәкләндерү үзәге дә яңара. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән пациентлар өчен яңа җиһазлар кайтартылды. Мин булдырам дигән инвалидларга ярдәм итү үзәгенең оештыручысы һәм җитәкчесе Марат Ильясов үз тәҗрибәсенә нигезләнеп һәм җиһазларны үзендә тикшереп, тернәкләндерү комплексын булдырды. Яңа технологияләрне бу авылда инде сынап карадылар. Хәзер Казанда да 4 авторлык тренажеры барлыкка килде. Татарстанның сынлы сәнгать музейында мөмкинлекләре шикләнгән балалар картиналары күргәзмәсе ачылды. Казандагы 172 номерлы мәктәптә укучы, күрмәүче һәм начар күрүче балалар музейлардагы картиналарның күчермәләрен ясаганнар. Мондый күргәзмә «Я так вижу, мин шулай күрәм» проекты буенча уза. Берничә ай дәвамында балалар Шишкин һәм Айвазовский кебек атаклы рәссамнар картиналарын карады. Шулар нигезендә үз рәсемнәрен ясадылар. Балалар иҗаты үрнәкләре белән яңа елга танышырга мөмкин. Безнең телерадиокомпания һәм Русфонд җәмгыяте авыру балаларга ярдәм итү буенча уртак проектны дәвам итә. 7 яшьлек Ваня Кусы да безнең ярдәмгә мохтаҗ. Әти-әнисе генетик авыруны дәвалауда булышуны сорап мөрәҗәгать иттеләр. Гаиләгә булышу өчен 5542 номерына дети сүзе белән СМС хәбәр җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Животик болит у тебя? Ашказанындагы проблемаларга Ваня кичкенәдән ияләшкән инде. Генетик ауру тиешенчә тукланырга мөмкинлек бирми. Аңа өстәмә туклыклы мәддәләр бирәләр. Бала витаминнарны үзләштерү өчен тәүлегенә 16 сәгать система алырга мәҗбүр. Снимается воспаление. Бу ашказанындагы ялкынсынуны бетерә. Шулай ук туклану дәрәҗәсен күзәтеп торабыз. Ашказаны ашамлыкларны сеңдереп эшкәртсен өчен бу балага үсәргә гәүдә авырлыгын арттырырга булыша. Көтелмәгән шатлык бала авырлыгын бераз арттырган. Хәер, 17 килограмм 7 яшьлек малай өчен барыбер аз, 22 килограммнан да ким булмаска тиеш. Гәүдәсенең җиңел булуы матдәләр алмашының дөрес булмау нәтиҗәсе. Здесь у Вани вшит титановый диск. Бу урынга титан диск куелган, аңа энә кертелә. Шуның ашы аңа инфузияны тоташтырам. Ваня балалар бакчасына мәктәпкә йөри алмый, имгәнү куркынычы бар. Шулай да быел ул әзерлек классына керде. Аңа бик ошый, иҗекләп укый башлады. Ваня бик кызыксынучан актив бала. Ул яшьтәшләре белән күбрәк уйнарга тели. Играть. Вставать, с мамой играть. Да. Гулять. Бегать, гулять. Даруларга махсус туклануга якындагы 2 елга гына да 4 миллион 724 мең сум акча кирәк. Әти-әнисенең бу кадәр акчасы юк. Эти лекарства не пойдешь просто так, там не купишь в аптеке, поэтому мы очень надеемся на помощь и поддержку. Балага ярдәм итәргә теләүчеләр 55-42 номерына дети сүзен язып, СМС хәбәр җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Башка темаларга. Метрода йөрер өчен бонуслар. Казан метрополитены акция оештыра. Метрода бер тапкыр бару өчен 15 сум ташлама алырга була. Акция карта белән түләгәндә генә гамәлдә. Башкалабызның Киров районында ташландык автомобильләрне ачыклау рейды үткәрелде. Жуковка һәм Кожевенный урамнары буенча мондый транспортны исәпкә алдылар. Урамдагы ташландык автомобильләрне нишләтергә? Йорт янарындагы тузган машиналарны кая урнаштырырга? Булар турында киләсе репортажда.
любом случае мы должны этот автохлам убрать с этого места. Менә бу машина биредә инде берничә ел тора. Көпчәкләре тишелгән, номерлары юк. Янында гына тагын бер шундый машина басып тора. Монда яшәүчеләрнең әйтүләренчә, хуҗасы автомобильне чүп-чар тутыру өчен куллана. Ул машина ишеген ачкач, тирә-юньгә начар ис тарала, күз алдына да китерә алмыйсыз. Менә 3 ел инде ул чүплек урыны булып тора. Менә бу машина да бушка урын алып тора бит. Безгә аннан башка да урын тармында. Тузган автомобильләр айлар, хәтта еллар буена ишек алларындагы урынны кысырыклый. Алар җирле халыкка гына түгел, ә махсус техниканың йөрүенә дә кымачаулый. Моннан тыш, ташланган автомобильләр балалар имгәнүенә, яңа чыгуга да сәбәпче була. И людям мешают, и технике мешают убирать. Номерлары, тәгәрмәчләре, тәрәзәләре, ишекләре салдырылган, тәрәзә кайда калдырылган, хуҗалары булмаган автомобильләр ташланды дип санала. В течение 6 месяцев Ташландык машиналар ачыкланганнан соң 6 ай эчендә комиссия тикшереп беренчел карау актын төзи. Шуннан соң аларның хуҗаларын эзлибез. Билгеле вакыт эчендә хуҗалары табылмаса, аларны ачыклау өчен эчке эшләр органнарына запрослар ясыйбыз. Табылган очракта алар белән эш алып барабыз. Милек хуҗасы машинаны җәмәгать парковкасыннан алып, аны тиешле халәттә китергә тиеш. Әгәр хуҗасы табылмаса, автомобиль махсус стоянкага китерелә. Шәһәр халкы тузган машиналарны урнаштыру турындагы үтенеч белән хакимияткә мөрәҗәгать итә ала. Фанис Мөхәммәдов, Диана Дасаева, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Казан дәүләт аграр университетының Икътисад институтына 60 ел тулды. 6 дистә ел эчендә ул 15 меңнән артык белгеч әзерләп чыгарган. Институтта 6 кафедра, 50-дән артык укытучы, профессор һәм доцент эшли. Хәзер ул заманча укыту үзәге икътисади профиль белгечләрен югары дәрәҗәдә әзерләүне тәэмин итә. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров алдынгы хезмәткәрләргә Татарстан Республикасы президентының рәхмәт хатын һәм атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре исемнәрен тапшырды. Тантаналы җыелышка Аграр университетының актлар залына ветеран укытучылар, уку йортының хезмәттәшләре, студентлар һәм әлбәттә танылган чыгарылыш сыйныф укучылары чакырылган иде. Алар арасында күренекле икътисадчылар, зур предприятиеләрнең баш хисапчылары, район башлыклары, министрлар да бар иде. Benim için indi bu üniversitet bir yakın indi çünkü benim indi mene mektepni bitirip birinci mene şunda yukarı vuzga ayak basığı mene bu üniversitet bilen başlandı. Şuna göre men indi Allah rahmetimle aytasım kile barlık okutuvchilarimizga mene bu üniversitetimizga hem indi tilagim bir alda kinde de Mene bu üniversitet yukarı ürlerge bulasın idi. Her vakitte aldığınlar etinde bulsun idi. Bizden indi prepodavatelі, okutuvchilarimiz indi kimler indi bugünkünde isen sağ olarga men isenlik sağlık dileyim. Kimler bu dünyada yok urunları cımakta bulsun. Салым преференциялары һәм яңа ярдәм чаралары хисабына сәнәгать мәйданчыкларының җәлеп итүчәнлеген арттырырга кирәк. Бу хакта Республика Дәүләт Советының Икътисад инвестициялар һәм эшмәкәрлек комитеты рәисе Лутфулла Шафигуллин парламентта матбугат конференциясендә хәбәр итте. Узган елда эшмәкәрләр саны 3% арткан. 16 паркта 60 резидент барлыкка килгән. Бүгенге көндә якынча 1500 резидент эшли. Парламентарий фикеренчә, мондый сәнәгать мәйданчыклары бизнес өчен кирәк, әмма йөкләнеше 70%-нан артмаганнар да бар. Әлеге проблеманы хәл итү өчен закон чыгаручылар салым ставкаларын киметте. Язучы Айгөл Әхмәтгалиеваның «Һәр кемгә бер кояш» исемле яңа китабы кесә форматында дөнья күрде. Китап интерактив булуы белән дә үзенчәлекле. Яңа китапны тәкъдир итү кичәсендә хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина да булып кайтты. Татмедия бинасында урнашкан әдәби кафеда әлеге китапны тәкъдир итү кичәсе узды. Ул Казан утлары журналы китапханәсе сериясеннән чыккан 8нче басма. Моңа кадәр Айгөл Әхмәтгалиева «Болытта җиләк үсә», «Синең өчен яшим», «Таллы күлдә былбыл бар», «Ак читек», «Туташ», «Хәния» кебек китаплары белән укучыларга таныш. Менә Айгөлдә мине сокландырган әйбер, аның беренче битеңнән ачасың да ул сине эләктереп ала да, аның һәр әсәре үзенчә һәм һәр үз әсәрендә ниндидер яңалыгы бар аның. Әлеге повестьның әзрәкте язу стиле заманчарак юнәлеш алды. Биредәге геройларым минем пьесадагы кебек аралашуда дип әйтер идем. Мин аны шул вакытта хикәяләү рәвешендә дә бара. Бер-берсе белән Instagram битләрендә аралашалар.
Hem her kişinin, eyteler bit bireunun da sandığı boş түгел deyip. Her kişinin yazmışına diyen, ölüşüne diyen sınavlar bula. Менә şu sınavlar hakkında söyleşu. Һәр кемгә бер кояш китабының сюжеты бүгенге тормыштан алынган. Язмыш сынаулары алдында нык булучы геройларны чагылдыра. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Ә без яңалыклар хезмәте сезнең белән бу атнага кадәр саулашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.